Исәнмесез? Мин сезне тел бистәсе уенында сәламлыйм. Бу уенда татар теле зур акча китерә. Иң элек үзегез белән таныштырыгыз. Минем исемем Елена. Елена, мин сезне сәламләргә шатмын. Бу уенда сезнең 5000 сум оту мөмкинлеге бар. Мин татар телендә 5 сүз әйтәчәкмен. Сез шуларның русчага тәрҗемәсен әйтергә тиеш буласыз. Сезгә интуиция, телне тоемлау кебек сыйфатлар ярдәмгә килергә мөмкин. 5 сүзнең дә тәрҗемәсен тапсагыз, мин сезнең картага шул мизгелдә үк 5000 сум күчерәм. 4 сүзне әйтә алсагыз, картагызга 4000 сум килеп төшәчәк. 3 сүзне белсәгез, кесәгез 1000 сумга калыная дигән сүз. 2 сүзнең мәгънәсенә төшенә алсагыз, миннән сезгә шәк-шәк. 1 сүз әйткән очракта лаф ис сагызы сезнеке. Башладык. Беренче сүз балык. Ну, я бы его назвала балык. И это какое-то мясное блюдо, ну, которое мяско режется очень тоненькими кусочками. Балык сүзен әйткәндә күз алдына нәрсә килеп баса? Бу сүзне сез ничегрәк тоясыз? Нинди урыс сүзенә охшаган? Грубое темное мясо. Вот у меня балык. Твердое. Сез ит дип уйлыйсыз, шулаймы? Нәрсә ите? Төгәлрәк әйтсәгез. Говядина. Сыер ите. Кабул иттек. Икенче сүз. Ипи. Ипи сүзен әйтүгә күз алдына нәрсә килеп баса? Мягкое, зеленое, пушистое, что-то в этом роде. Ласковое такое. Травка, может быть, ипи. Беренче әйткән сүзегез нинди иде әле? Мягкое, зеленое. Беренче сүзгә күбрәк игътибар итегез. Перина. Что еще мягкое может быть? Тесто мягкое. Бик якын килдегез. Еда, значит, хлеб, скорее всего, хлеб. Булды, кабул итеп алдык. Өченче сүз. Тәмле. Сыйфат сүз төркеме. Теплый, может быть, или горячий, если это прилагательное. Темле. Бу сүзне әйтегез әле. Темле. Сезнең авыздан бу сүз матур яңгырый. Теплый дидегез димәк. Теплый. Теркәп куйдык. Дүртенче сүз. Карават. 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 Я думаю, что это каравай. Что-то в этом роде. Какой-то большой хлеб, испеченный, красиво положенный, не знаю. Ну, что-то в этом роде. Каравай. Карават. Ну да, наверное. Какой-нибудь, как у нас каравай. Кабул иттек. Бишенче сүз. Калак. Колак. Но тоже, мне кажется, что-то из еды, раз здесь все по еде идет. Наверное, и колак тоже еда. Дөрес. Ашау тирәсендәрәк. Что-то связано с едой, может, на чем приготавливается, еще что-то. Плита, Якын киләсез. костер, или в чем приготавливается казан, я не знаю, там кастрюля. Якын. Кастрюля, сковородка. В чем еще еда приготавливается? Может быть, в чем-то варится, что-то, ковшик, не знаю, там. Шулай итеп, әйтегез үз вариантыгызны. Наверное, скорее всего, это связано с посудой. Ну, не знаю, сковорода, может быть, казан. Язып куйдык. Сковородка белән казан. Елена, нәтиҗәләрне игълан итәр чак. Сөендерә алам үзегезне. Дөрес вариант яңгырады. Ничә икәнен хәзер белербез. Беренче сүз. Балык, рыба. Сез говядина, сыер ите дидегез. Икенче сүз. Ипи, хлеб. Сез дөрес җавап бирдегез. Котлыйбыз. Өченче сүз. Тәмле, вкусный. Дүртенче сүз. Безнең уенда татар һәм рус телләрендә охшаш яңгырашлы сүзләр дә булачак. Кызганыч, карават сүзенең дөрес тәрҗемәсен әйтә алмадыгыз. Кровать. Бишенче сүз. Калак, ложка. Елена, без сезне җиңүегез белән ихластан котлыйбыз. Лаф ис сагызы сезнеке. Ура! Здесь будет то, что меня ждет в любви. Бу алкышлар сезнең хөрмәткә. Учи татарский, Лена. Окей. С другим татарином. Все, пока-пока. Лёш, я попал!